Социаль челтәрләр берләштерә татар яшьләре шундый фикердә. Төрле төбәкләрдә эшләүче татар оешмалары бер-берсе белән интернет аша аралаша, яңалыкларын белеп тора. Тәҗрибә уртаклашыр өчен лидерлар мәктәбе аларны башкалага җыйды. Быел ул 10нчы тапкыр уза. Кызыклы проектлар турында Чулпан Касимова. Акчасыз уза торган чаралар. Катнашучыларга яңа бирим, акчасыз нинди чаралар оештырырга мөмкин. Яшьләр аптырап калмый, чөнки төбәкләрендәге бәйгеләрнең барысы да диярлек үз кешеләре белән уздырыла. Булат Халиков тумышы белән Казаннан, язмыш аны Урал якларына алып килә. Анда яшен татар яшьләре оешмасы белән таныша. Безнең зур максатыбыз бар. Искәңез бардыр инде эхо Казанского фестиваля мусульманского кино. Менә шул фестивальне Екатеринбургка алып киләсе килә бик. Һәм инде хәзер без аралашабыз татар кино белән. Алар инде әзер. Свердловск өлкәсендә яшьләр актив. Нинди проектлар башласак та, барысы да күтәреп алалар ди Таңсылу Фазлылова. Гореф-гадәтләрне авылларда саклыйлар. Шуңа күрә Екатеринбургка килгән яшьләр, алар күбесе гореф-гадәтләрне беләләр. Алар безнең активка киләләр. Татар телен саклыйлар. Наила Галиева Салихат шәһәреннән Ватан татар яшьләр оешмасы җитәкчесе. Төбәктә милләттәшләребез аз. Чараларны ничек оештыру буенча киңәш бирүче дә юк ди ул. Белергә ничек безнең кебек кечкенә шәһәрләрдә кайда татарлар бик әз, нинди проектлар үткәрергә була, ничек татарларны җыярга. Лидерлар мәктәбендә быел пиар һәм маркетинг турында да сөйләшергә булганнар. Заман шундый. Без акчасыз эшлибез дисәк тә, маркетинг барбыр кирәк, ул реклама барбыр кирәк. Яшь татар лидерлар мәктәбендә укучылар бер атна буе чын татар мөхитендә яши, рәхәтләнеп туган телләрендә сөйләшә. Аларга кызыклы кешеләр белән очрашулар, милли театрларга, музейларга сәяхәтләр оештырыла. Казанның истәлекле урыннарында да булалар. Чулпан Касимова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.